Жаңалыклар чыгарылышы үз эшин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Утлы реклама экраны көндүздө, кечен дә эшли, шәһәрдәшләргә йокларга кымаучы улый. Тудырылган уңайсызлыклар өчен кем җаваплы? Юл читендәге карбыз сатучы авыр йөк машиналары аварияле ситуацияләр тудыра. Моның өчен нинди җәза каралган? Татар драма театры яңа иҗат сезонын ачарга әзерләнә. Тамашачылар өчен 4 премьера әзерләнгән. Экранның яктылыгы йокларга кумаучы улый. Шалтывының кайнар элемтәсенә Зәп бистәсенең 27-34 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Әлеге йорт каршында урнаштырылган реклама экраны инде берничә атна дәвамында тыныч яшәргә ирек бирми дип зарланалар. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Бирдә экран бер ай элек урнаштырылган, аны беренчеләрдән булып Зәп бистәсенең 27-34 йортында яшәүчеләр күреп ала һәм һаман да төннәр буе күзәтәбез ди шәһәрдәшләр. Әлеге экран аларның йорты каршында урнашкан, шуңа күрә аларга якты ут астында йокларга туры килә. Я считаю, что он днем должен только работать. А с другой стороны, даже вот и днем. Такие вот конструкции, которые стоят на перекрестке, я считаю, что они отвлекают внимание и водителей, и пешеходов. И поэтому нельзя вот такие конструкции ставить вот именно там, где вот опасные такие участки. Реклама экраны төрле эчемлекләр кибетенең милке санала. Оешма вәкилләре аңлатуынча, барлык кирәкле документлар да рәсмиләштерелгән. Экран на сегодняшний день стоит, никому не мешает. Он установлен по всем нормам для установки светодиодных экранов. У него стоит датчик яркости, то есть он сам регулирует яркость. И на сегодняшний день он работает на яркости 60%. Автомобиль йөртүчеләр дә көн сайын шундый ук проблема белән очраша. Мондый якты баннер Хасан Туфан проспектындагы күперендә дә бар. Ну, вообще-то яркость отвлекает водителя. Вот эта реклама такая. Ну, вообще-то ярко светит, это плохо очень. Чем это неудобно для водителей? Ну, лишний отвлекающий фактор и все. 2018 елның ноябрендә Чаллы шәһәр суды реклама конструкциясе хуҗасына баннерны сүтәргә күрсәтмә бирде. Әмма елдан артык вакыт эчендә берни дә үзгәрмәде. Баннер һаман да үз урынында. Бу очраклар тагын бер тапкыр стандартлап эшләү вакыты килеп җиткәнен күрсәтергә тиеш. Шәһәрдә реклама экраннары соны арта гына бара. Бу исә билгеле бер таләпләрнең гамәлгә кертелүе кирәклеген күрсәтә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Юл кырыйында карбыз сатучылар машина йөртүчеләргә кымаучы улый авария килеп чыгарга мөмкин. Чаллы ТВ телекомпаниясының кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләре шундый зар калдырган. Сәүдәгәрләр машиналары гараж 500 базары каршында урнашкан. Анда бүкеләр дә еш була дип әйтә машина йөртүчеләр. Урынга Мәрьям Файрушны чыкты. Трубный проезд урамында туктап тору тыелган билгесе тора. Тик әлеге юл өлешендә җиләк-җимеш сатуы бара. Шәһәрдәшләрнең биредә карбыз, кавын, виноград алу мөмкинлеге бар. Сатучы исә безнең белән сөйләшүдән баш тартты. Иҗат төркемен күрүгә машина артына качты. Без шәһәрдәшләрдән юл янында сәүдә итүчеләргә ничек карыйсыз дип фикерләрен белештек. Опытный водитель нормально зарулит, как бы здесь же нет аварийных ситуаций, они не всегда происходят. Мешают они здесь. То есть, во-первых, там и знак стоит, что запрещено. Выезжать, да, тяжело. Отсюда. Особенно в час пик, когда вообще тут невозможно, когда машины много. Иртә белән, кич белән особенно менә шул саат 4-тән 6-га хәтле особенно пробкалар нык була. Машиналар моннан чыга да алмыйлар, машина кешеләр өйгә кайталар. Тегеннән дә өйгә кайталар, моннан да өйгә кайталар. Монда менә шулай бер-ике машина турса, уже арба сатып алырга. Все, уже моннан чыга алмыйлар. ЮХИДИ хезмәткәрләре туктап тору тыелган билгесе торган юлда машиналарын калдырган шәһәрдәшләргә 1200 сум күләмендә административ штраф яный дип кисәтә. Моннан тыш транспорт чарасы махсус стоянкага урнаштырыла. Автомобиль хуҗаларына эвакуатор эше өчен дә 2000 сум түләргә туры киләчәк. Шулай ук машинаны штраф стоянкада вакытлыча тоту өчен түләү каралган. Аның 1 сәгате 60 сум. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 54-нче комплекстагы фитнес-клуб бассейнында булган гадәттән тыш хәл буенча яңа мәгълүматлары билгеле булды. 30 сентябрьдә анда 7 яшьлек малай суга батты. Хәзер ул Кама балалар медицина үзәгендә. Тикшерү комитеты сайтында видео күзәтү җайланмаларыннан алынган язма урнаштырылды. Анда күренгәнчә, инструктор баланы суда караучысыз калдырган. Челнинский известия газетасыннан алынган мәгълүматка караганда, бу тренерның биредә беренче эш көне. Баланың йөзү буенча шөгыльләнергә икенче тапкыр
ауыр келуі була. Инструктораны саунаға кіртіп жіберген булам, малайның шығып, кері суға кіруіні көрмей қала. Бірінші болып су түбінде ятқан баланы бір қыз көріп ала. Инструктор аны судан тартып шығара бірінші ярдәм көрсәтә. Бала қазір кома халінде. Татар драма театры яңа сезонын ашарға әзірлене. Келесі елның 21 декабрінде театр 30 еллык юбилейін белгілеп үтәшек. Труп артистлары ұлы бәйрәмні яңа сәхнәдә қаршы алырға үмітлене. Келесі театраль сезонға планнар һәм яңа бинаға күшу турында алдағы сюжетыбызда. 4 октябрьдә Татар драма театры яңа иҗат сезонын ачачак. Шәһәрдәшләр игътибарына Яксуф Шафыйков әсәре буенча куелган Хуш Агыйдел спектакле тәкъдим ителәчәк. Постановкада Агыйдел буендагы күренешләр сурәтләнә. Сәхнәдә татар һәм башкорт халык җырлары башкарылачак. Театр артистлары Хуш Агыйдел спектаклен иң катлаулыларның берсе дип атады. Репетициялар 4 ай дәвамында барган. Нәрсә турында безнең Хуш Агыйдел спектакле. Спектакль туган нигез турында, туган йорт турында, туганнар турында. Театр җитәкчелеге билгеләп үткәнчә, сәхнәдә барлык җырлар да фонограммасыз башкарылачак. Һәр спектакль өчен махсус музыка языла. У нас очень много массовых сцен. У нас хоровых сцен очень много. Синтез всех искусств как бы получается, всех видов искусства. Это и песня, и музыка, и речь актеров, игра и пластика. Вот все вместе синтезируется и получается довольно интересное представление. Бу сезонда Татар драма театры томашачыларга 4 спектакль әзерләгән. Шуларның берсе балалар өчен. Әлеге сезонны иске бинада соңгы тапкыр каршы алырбыз дип өметләнә артистлар. Татар театрының яңа бинасы элекеге Колизей күңел ачу комплексында булачак. Аны төзекләндерүгә 1 миллиард сумнан артык акча каралган. Мәргәм Файрушина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ата-аналар университеты шәһәрдәшләр өчен кабат ишекләрен ача. Әлеге уку елы дәвамында мәктәп укучыларының әтиәннәре өчен семинарлар һәм практик дәресләр әзерләнгән. Һәр шимбә көне 22 комплекстагы балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда югары квалификацияле белгечләр ата-аналар белән гаилә мөнәсәбәтләрен саклауга багышланган очрашулар үткәрәчәк. Укулар октябрьдән апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Тәүге очрашу 5 октябрьдә иртәнге 9-да була. Аны югары категорияле педиатр Николай Зотов алып барачак. Очрашуның темасы баланың сәламәт булуын телим. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматы без инде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Представляем стильные, комфортные и технологичные кроссоверы и внедорожники Хавейл. Автомобили в наличии с выгодой до 330 тысяч рублей. В салоне официального дилера Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10. Мировые бренды в Еврохенд. Скидки до 90%. Приходи и покупай качественную одежду из Европы для всей семьи. В ТЦ Эссен Грин 3005. Еврохенд.